Илемтә авылындагы Әсқат мәчетендә узган Мәүлид бәйрәменә мөселман кардәшләребез күп җыелды. Өлкән яшьтәгеләр арасында балаларның да булуы нур өстенә нур иде. Михайловка җирлегендә Мәүлид аенда елның-елында зурлап шулай мәҗлес уздыралар икән. Жыл сайын инде бу бәйрәмне үткәрергә тырышабыз. Монда безнең җирлекнең халкы мотор иттереп, шушылай бергә җыелып, инде бергә киңәшеп, мотор иттереп үткәрәбез. Иң беренче чиратта шәкертләребез бик актив дип әйтергә кирәк. Бәйрәмне районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатулла ачты һәм көзге айларда гышыр садакасы җыюда активлык күрсәткән Михайловка мәхәлләсенә имам хатип Расих хәзрәт Каюмовка мөхтәсибәтнең рәхмәт хатын тапшырды. Илгиз хәзрәт Мөхәммәд пәйгамбәрнең күркәм сыйфатларын бәян иткән вәгазь укыды, пәйгамбәребезнең шәфәгатен өмет итеп салават әйтүнең фазиләтләрен дә аңлатты. Мәүлид аенда мондый мәҗлесләр үткәрү зур әҗер-савапка ирешү диде ул. Әсқат мәчете сафка баскан көннән бирле халыкка хезмәт итә. Җомга намазларына, ураза һәм корбан гаетләренә мәхәллә халкы гына түгел, күрше-тирә авыллардан да киләләр икән. Биредә 4 ел инде ислам нигезләренә, гарәп графикасына өйрәтү буенча дин дәресләре дә үткәрелә. Без 35 шәкерт Әсқат мәчетенә укырга йөри башладык. Моннан 4 ел элек. Менә шу мәчеткә килеп кергәчтен дә без иң беренче мотор итеп Жаулык бәйләргә киенергә өйрәндек. Аннан соң инде Расих хәзрәт белән Мөнир хәзрәт безгә хәреф танырга өйрәттеләр. Намаз укырга өйрәндек. Һәм намаз укыгач үзебезнең исәнлегебезгә, гаиләбез исәнлегенә, әтиәниләребез рухына дуга кылабыз. Әтиәниләребезнең дугачыларыбыз. Мәдрәсәгә йөрүчеләр артканнан арта бара икән. Быел 1 класска 5 шәкерт укырга кергән. Михайловка авылында остабикә вазифаларын башкаручы Люция Валиева җирлектә ислам диненең куәтләнүенә сөенүен яшерми. Шушы мәчетебез эшләп торып, шунда гыйлемнәр алырга насыйп итсен инде. Халыкны актив тартыла дип буламы дингә? Тартыла, әлхәмдүлилләһ шөкер. Балалар менә киләләр. Аларга менә инде кызыксыну. Бит инде әзме күпме сүрәне дуганы укысаң да инде күңелеңә тынычлык була бит. Михайловка авыл җирлеге башлыгы Роберт Исламов халыкка әхлак тәрбиясе бирүдә, яшь буынны иманлы, инсафлы итеп тәрбияләүдә ислам диненә таянуларын белдерә. Кеше җыела, җомгаларны үткәрәбез, инде теге яңадан инде анда ураза һәм корбан бәйрәмнәрендә шушы мәчетебездә үткәрәбез. Иншалла, мәчетебез буш тормый. Һәм инде бу безнең халкыбызның иман яңартырга дип әйтсәк инде, һәм аның инде әхлак ягын тәрбияләүдә төп урыннарның берсенә утыра дип әйтсәк, дөрес булыр дип әйтәсем килә. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.